Дин тормышыннан. Сүрә укучыга ноутбук, пәйгамбәрләр тарихын иң яхшы белүчегә велосипед. Шикәрчеләр микрорайоны мәчетендә Коръән укучылар бәйгесе быел да зур бәйрәм итеп үткәрелде. Биредә катнашучыларның иң өлкәненә 18 яшь булса, иң кечкенәсенә 4 яшь иде. Рахим. Мәлик яумеддин. Ияке нәбду вә ияке нәстәгыйн. Иһдина ас-сиратал мөстәкыйм. Сиратал ләзина ән'амтә аләйһим, гайрил мәгъдүби аләйһим вәләд-даллин. Амин. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул хуаллаху ахад. Аллахус самад. Ләм ялид вә ләм юлад вә ләм якул ләху куфуән ахад. Динарага 4 яшь, мондый бәйгедә ул тәүге тапкыр катнаша. Ә менә яшьтәше Камиләнең Коръән Кәрим сүрәләрен укуда тәҗрибәсе зуррак. Узган елда ук инде ул үзенең белемнәрен күрсәтте. Быелгы бәйгедә ел да үзләрен сынаучы балалар белән бергә беренче тапкыр катнашучылар күп иде. Мин беренче тапкыр катнашам. Менә шундый дога укыячакмын. Бисмиллаһи рахмани рахим. Кул Аллаһу ахад, Аллаһус самад, ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якул ләһу куфуән ахад. 230 бала мәчетнең ике катында урнашып, бик тырышып, Коръән сүрәләрен кабатлады. Аларны дөрес итеп укып, жюри хөкеменә тәкъдим итте. Бәйге ул берәр сүрә ятлап килү генә түгел, монда башка нечкәлекләргә дә игътибар ителде. Балалар бик күп килгәннәр, йөздән артык балалар, кыз балалар. Монда инде без аларның, балаларның үз-үзләрен тотышына игътибар итәбез, аларның киемнәренә һәм инде Коръәнне дөрес итеп, матур итеп мәкам белән укып, тәҗвид кагыйдәләренә туры китереп укылыр, укылуларына игътибар итәләр жюри, жюри әгъзалары. Балалар бик тырышалар, әлхәмдүлилләһ, бик матур сөйлиләр. Бик матур, һәр елдан ел алар матуррак киенеп киләләр. Шул хәтле менә өйләрендә дә шулай йөрибез дип әйтәләр беришләре. Беришләре биш вакыт намазын да укучыларыбыз бар, Аллага шөкер. Һәм шулай ук инде балалар менә бу Коръәнне укыгач, алар үзләрен тотышлары да, урамда да, өйдә дә, мәктәптә дә тотышлары аларның уңай якка үзгәрә, билгеле. Бәйге шартларын үтәгән балалар жюри әгъзалары нәтиҗәләр чыгарган арада пәйгамбәрләр тарихы, ислам дине кануннары буенча викторинада катнашты. Һәркем сорауларга җавап биреп, күбрәк баллар җыярга тырышты. Ә бәйге иганәчесе булган Перспектива җәмгыяте генераль директоры Әнис Гайнуллин җиңүчеләргә генә түгел, викторинада катнашучы балаларга да бүләкләр әзерләгән булып чыкты. Тырыштым кушырга инде. Менә мин инде тәсикле күрдем. Насыйп булсын, тагын да Алла Тәгалә насыйп булсын, игенчеләрне күбрәк иттереп, шушы үзебезнең күпме нәрсә хәлебездән килә, как спонсор буларак инде, Минскинда инде үткәргә булышырга насыйп булсын. Да, яшьләр укысыннар, белем алсыннар. Алла безгә ул дин кирәк. Минем шундый теләкләрем. Шулай итеп, иң күп балл җыйган Нәфис Шәрипов велосипедлы булды. Ә менә Коръән сүрәләрен һәм аятләрен иң яхшы белүче һәм дөрес итеп укучы кызлар һәм малайлар арасында икенче, өченче урыннарын алган балаларга кесә телефоннары, плеерлар, фотоаппаратлар тапшырылды. Беренче урын алучыларга ноутбуклар бирелде. 7 яшьтән әти өйрәтә башлады. Мәдрәсәләрдә укып йөрдем. Шатландым. Мин бу конкурста 4 ел буе участвовать итәм. Дүртсендә дә урыннар ала идем. Мин дингә беренче класстан килдем. Мине күршедәге бер әби дингә кертте. Ул София апа була. Ул без анарда 9 ел буе укыдык һәм шулай продолжаем укырга. Киләчәгемдә мин Мөхәммәдия мәдрәсәсенә керергә җыенам. Алла бирсә. Кечкенә яшь төркемендә беренче урын алган 6 яшьлек Асия исә өенә тегү машинасы белән кайтып китте. Бүген бүләк алдым, шатланам. Миңа әнием өйрәтте. Бәйге, әгәр дә 5 баллы система белән карасак, 5 баллны 5 плюс белән бирәсе килә, чөнки субханалла, күз тимәсен, Нурлат халкы ул һәрвакыт алдан баручылар, Алла Тәгалә шушы эшләрдә даими рәвештә тагын бәрәкәтләрен бирсен, уңышларын бирсен. Менә кемнәр шунарга сәбәпче булган, кемнәр укыткан, кемнәр матди ярдәмнәрен күрсәткән, кемнәр бүләкләрен әзерләгән, һәрберсен Алла Тәгалә уңышларын һәм бәрәкәтләрен бирсен иде. Бәйгедә катнашкан бер бала да бүләксез калмады бу көнне. Аларның мөгаллимнәренә дә кыйммәтле һәм балаларны укытуда бик кирәкле булачак китаплар өләшенде. Шулай да барысы эчендә иң зур бүләк Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы һәм рәхмәтенә ирешүдер. Безнең районда, әлбәттә, Әлбәттә, бер 5-6 ел бара инде. Менә мин кайтканнан соң да менә бу инде өченче мәртәбә уздырабыз, Аллаһның рәхмәте белән. Ул һәр елны балаларыбыз күбәя бара, һәр елны балаларыбыз йөри. Менә быел инде конкурсның үзендә 130 бала катнашса, викторинасында катнашучылар белән 216 бала килгән иде. 216 баланың берсен дә җибәрмәдек, барысына да бүләкләр бирдек. Әлбәттә, эш бүләк тә түгел, менә шушы балаларыбызның дингә бирелеп, балаларыбызның әхлаки тәрбия алуларында, менә безнең шушы укытучыларыбызның, шушы балаларны мәдрәсәдә укытучыларыбызның бит бер тинсез, бер зарплат көтмичә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен йөреп шушы балаларны тәрбияләү, ул үзе бер шатлык, бер бәхет дип әйтәсем килә.